Hayırlı kün muhterem televizor karşılar. Tataristan Devlet Telekompanyasının icad kollektivi Kazanda yaşayışı Tatar aileleri bilen tanıştırılmaya devam etti. Şey yanı Tatar Janı Sahifasının çırattағы çıkarılışı Россия Avul Xo'jaligi O'zagining Tataristan idaresinde işlevişi Abdurrahmanov ailesi bilen әзерленді. Onların kızıklı şugulları, balalarını terbiyelewge, tuğan tilimizni inanewge karata fikirlerini işte alırsız bugün. Hayırlı gün, hürmetli televizor karşılar. Bizim bugünkü tapşırıda katnaşучылар әле күптән түгел генә Казанның шитендә йорт салып чыкканнар, ләкин эш һәм уку урыннары Казанда. Таныш булыгыз, Габдрахмановлар гаиләсе, Айгөл, Ранис. Исәнмесез. Хайырлы көн, исәнмесез? Менә малайлар да килеп җиттеләр, исәнмесез? Синең исемең ничек? Алмат. Синеке? Мурат. Мурат, безне кунакка чакырасыңмы соң? Чакырабыз, диме? Әйдәгез. Hürmetli televizor karşılar, biz tapşırığımızı matur üstel артында devam etəbiz. Айгөл bizning ilkenler bilen tanıştırıb ötəli. Минем әнием Мәүҗидә, кайнанам Нурзалия. Айгөл, алар бит икесе дә Балташ районыннан, син дә Ранис та Балташ районыннан, әйеме? Әйе. Сезнең танышу тарихыгыз да шул районнан башланган бит әле. Танышу тарихы инде безнең башы Казанда, ахыры Балташта дип әйтик инде. Студент вакытында автобуста урын бүлешкәндә башланды. Урын алып, Малмыш Казан автобусында элек бит әле студентлар автобус белән йөри идек. Инде урын сайлаганда арттан берәү эндәште, урын алып калыгыз әле миңа да дип инде. Шул вакытны урын алып калып, ул әлбәттә инде анда иптәшләре белән хәтерлимә әле бер якка әле миңа карый, иптәшләре артта утыралар иде, артка карый шайтырып, ул алга утырды да шайтырып сөйләшеп кайттык юл буе Казаннан Балташка кадәр. Нинди уй фикерләр туды менә Айгөлне күргәннән соң? Сиңа рәхмәтле булгансыңдыр инде урын алып калган өчен, әйеме? Бик рәхмәтле булдым. Нинди уй фикер туды дип инде. Бер күрүдә гашык булдыңмы син аңа? Алай булмагандыр. Бер күрүдә гашык, бәлки булгандыр да, инде хәзер бөтер систә түгел. Инде хәзер бүген көндә инде теге 10 елдан артык бергә яшәгәч, инде бар күңелдә калган. Үзенең инде матурлык белән, үзенә һәм инде тел осталыгы белән үзенә караткандыр дип. Очраклыгына очрашу булмаган, инде бу хәлиткеч очрашу булган, әйеме? Әйе. Менә сезнең әниләрегез сезгә нинди киңәшләр бирделәр икән менә гаилә корган вакытта? Хәтерлисезме? Мин танышкачтында әнигә әйткәчтем, мин әйтәм, шундый шибәр егет белән таныштым дигәч, әни шул вакытны кисәтеп куйган. Шибәрнең шибәрләре күп була ул. Сак бул дип инде. Аллага шөкер, бер дә үкенмим. Менә шундый язмышым булганына бүген көнгесе белән бик канәгатьмен. Сез бит әле бер җирдә эшлисез дә, әйеме? Әйе. Урыннарыгыз да бергә сезнең Россия Авыл хуҗалыгы үзәгенең Татарстан филиалында эшлисез, әйеме? Моның кыенлыклары бармы? Яисә җиңеллек кенәме ул менә шулай бергә эштә дә, гаиләдә, өйдә дә бергә булу? Ничегрәк ул сезнең өчен? Безнең өчен инде хәзер инде кыенлык дип әйтә алмыйбыз инде. Беренче яктан ул экономный безгә хәзер бергә китәбез, бергә кайтабыз. Икенче яктан инде хәзер аерым эшләсәң авыррактыр. Мин шулай саныйм инде үзем. Дөрестән дә менә мин күз алдыма китерә алмыйм. Ничек иттереп бер йорттан ике кеше ике эшкә чыгып китә. Без инде ничектер ияләнгән хәзер. Инде эш урынында да шул 10 еллап була инде бергә эшлибез. Сезнең кызыксыну өлкәләрегез дә шулай аваздаш бит инде, әйе. Без инде биологик юл белән шөгыльләнәбез, биологик ысул белән. Ул да булса безнең менә шу файдалы бөҗәкләр һәм биологик препаратлар чыгарабыз. Алар безнең табигый, беренчедән алар кешегә зыян салмый, икенчедән алар табигатькә зыян салмый. Һәр бакчасы таныш күренеш инде бөгәрләнеп. Бөгәрләнеп, менә яңадан бер кат без аны менә алтын күз белән бер кат җиңгән инде, хәзер яңадан бер кат менә шул күренеш булмасын өчен яңадан бер кат менә алтын күзне чыгарырга уйладым. Менә инде монда баралар, әйе бит. Менә барлыкка килә башлаганнар, әйе.
Безнең файдалы бөҗәк. Инде белгәнегезчә, авыл хуҗалыгы үзәге лабораториясе җитештерә һәм алар безнең бик файдалы, бик эффектив. Ни өчен дигәндә, ул гөбләне иң яраткан ризыгы булып тора уларның. Алар табигатьтә бар. Менә шушы кагазьләрдә аларның алтын күзнең, менә күрсәтеп үтәм, алтын күзнең личинкалары, менә күрсәгез, аның личинкалары гөбләне юк итә, шуның белән туклана. Менә шулай итеп кагазьләрне куеп, алар аннары яраклашалар һәм инде яфраклар буенча хәрәкәт итеп, агач буенча хәрәкәт итәчәкләр. Шундый кичкенә алмагачлардан алма бирә торган зур агачлар үссен. Амин, насыйп булсын. Сезгә бит инде җайлы, менә ике яктан да әтиәниләр Балтач районыннан әйме? Еш кайтасызмы авылга? Инде беренче менә йорт салып чыкканчы, дөресен генә әйткәндә, атна саен кайта идек. Кайтмаган атналар бик сирәк булгандыр. Хәзер инде менә үз йортыңны булдырып чыккач, алай бик киеш йөреп булмый икән. Үзеңнең хуҗалыгың барбы? Хуҗалыгың бар, йорт өчен җавап бирәсен, ул квартираны ябып чыгып китеп булса, ине алай бик озакка калдырып, алай йөрәк түзмәй калдырып чыгып китәргә. Ләкин җәй көне инде балалар авылга еш кайталардыр, әйме, Азамат? Иә. Авылда нәрсәләр эшлисең икән син? Булышасыңмы дәвәтиләргә? Иә. Нурзали апа, менә сез Азамат авылга кайткачтан аңа дәгалар өйрәтәсез икән, әйме? Өйрәтәбез. Мәчеткә дә йөрде, быел гына йөрмәде. Мәчеткә дә укырга йөрде. Өйрәтәбез, өйрәнсен. Дафиятта булсын дибез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райба фих. Худал лил-муттақин. Әйдә, улым, минем догамны дәвам ит. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Малик мин дин. Ияка нәғбуду, ияка настағим. Ихдина сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта ғалайһим. Ғайрил мағдуби ғалайһим валад-даллин. Амин. Булдыдын, улым, рәхмәт. Безнең икенче дәванинең дә бик кызыклы һөнәре бар икән, бит әле шөгыле бар икән, дару үләннәр җыясыз икән, әйеме? Әйе, безнең Шутайда бер мин генә түгел, бик күп кеше дару үләннәре җыя. Алар менә югарычлар инде капчыклап әзерләп куялар. Шундый үләннәрдән шәйләр. Алар кибеттән каты шәй алмыйча, бары тик шуны гына эчкән кешеләр дә бар. Сез шуның белән дәваланасыз да инде, әйеме? Төрле рецептлар карыйсызмы, өйрәнәсезме? Рецептларны интернеттан карыйм да, рецептны караганнан соң мин башыннан ахырына кадәр комментарийны карыйм. Әле ул рецептны нитеп кенә укып кына кулланырга ярамый башында. Әле бит ул дару үләне сиңа даруда булырга мөмкин, агуда булырга мөмкин. Әйе, аның дозасын миллиграммында арттырырга ярамый. Быел нәрсәләр әзерләдегез инде сез? Мин ел сайын әзерлим бархатсы. Мин аны бер ел эчкәннән соң күзлегемне ташлаган ем. Ике бөртек кенә кипкән бархатсыны мин чәйгә сал. Бәрхәт чәчәгедер инде, әйеме? Бәрхәт чәчәге. Әйе. Мин аны салам да, шуңар кипеток кайнар су агызам да, суынганнан соң мин аны эчәм һәм күзлегемне ташлаган идем. Менә тирә бер ел эчмәдем, яңадан күзлек кия башладым. Аныклар булышалармы соң? Үләннәр җыярга. Үләннәр җыярга минем аларны өйрәткәнем юк, дөресен генә әйткәндә. Ләкин Азамат дару үләннәре исемнәрен белә, әйеме? Әзгін. Мәтрүшкә, сары мәтрүшкә, бөтнек. Кышытканда бардыр әле, кышыткан белән куркыталар, әйеме, сине кичкенә вакытны? Иә. Әрем бар име? Исе тәмле, әмма бик ачы булган. Рәхмәт, Азамат. Безнең тапшыруыбыз чәй янып татар җаны дип атала. Хәзер менә без Мәүҗидә апа белән чәй әзерлибез. Дару үләннәре белгече буларак, ул безгә иң тәмле һәм файдалы чәй әзерләр. Балакайлар, сез чәй эчәргә яратасызмы? Мин искиткеч чәй эчәргә яратам, тәмле иттереп эчәргә яратам. Борын-борынгыдан татар халкы чәйне бик тәмле иттереп эчкән. Менә тирә мин бүген сезгә төрле үләннәрдән чәй ясап эчертәм. Менә мин әзерләп куйдым. Гөлҗимеш, мин аны тиеп куйдым. Мин әзерләп куйдым. Искиткеч тәмле дару үләне дә ул. Мәтрүшкә. Аннан соң мин әзерләп куйдым кара чәй.
Қора шейге мен шушыларны кушам. Менә бұларны бұлғатам да, бұлғатқаннан соң мен оны менә бу шейникке салам. Қараңыз әле, нинди матур шейник. Шей яны, татар жаны дип язып қойғаннар. Балақайлар, менә бу әзерләгән шейни мен хәзер шейникке салам. Шейникке салганнан соң мен шолтырап, қойнап шыққан су салам шушы шейникке. Менә шушы шейникке салган бүтін үленнәрдә үзләренең тәмнәрен чыгаралар. Тәмнәрен чыгарганнан соң әзрәк коплап торам. Коплап торганнан соң ашам да мен бүтнек салам. Ул искиткеч тәмле шей агызып шей ичәбез. Татар халкы шейне менә шушындый искиткеч бал кортлары, төрле чәчәкләрдән җыйган бал белән эчкәннәр. Ранис сұрауым сізге енді. 2 ирмалай үстіресіз, оларыны тәрбиелегенде нәрселерге иқтибар етесіз? Дұрысыңын айтканда иқтибар етем. Менде қазір міне 2 болғаш, ikisi 2 түрлі характер білен. Шоңар енді har бірсінің өзінің keyfi деп айтсан дұрыс болар ма екен? Енді характері ikkinchi türlü, şoňa görä har birisine aýrym üstürege kerek, garaş kerek. Elbetde indi mine biziň Azamat Ulumala indi ol köpürek anyň matematik mышлений bilen biziň ol aldyra indi ol şahmat bilen Kazakstana indi. Kiçkine mala indi Murat indi biziň bik tüplü eşen tüplü fikirli bala bolup indi. Менә бу шахмат уйнау Азамат кем өйрәтте сиңа шахмат уйнарга? Шахмат уйнарга өйрәтте әтием. Син үзең ниндидер мәктәпкә дә йөрисең бит әле, әйме? Сезне инде бүтән телевизор караучыларда таныгандар. Сез күп кенә бакчачылар өчен киңәшләр бирәсез, шундый туры эфирларда чыгыш ясыйсыз. Белгәнемчә, сез менә шул төрле биҗәкләр, шуп үләннәре турында сөйләгәндә, сүзнең татарчасында, русчасында янәшә кулланасыз. Бу бик отышлады дип уйлыйм мин. Әйенде кулланырга туры килә, ни өчен дигәндә, чөнки күп кеше мәсәлән шул гөбләнеп телә дип белә уланы. Белокрылка мәсәлән, ак күбәләк, златоглазка без инде безнең алтын күз. Шундыйрак терминнар кулланабыз. Менә ул терминнарны каян эзләп таптың син? Телевидениягә барганда, анда бит инде сөйләгәндә мәсәлән татарча сөйли башлап, рус терминнары белән сөйләү дөрес түгел. Һәм менә шул вакытны инде мин үзлегемнән менә шушы сүзләрне тәрҗемә итә башладым. Дөрес, мәсәлән, инде Яндекста караганда әлбәттә анда бик дөрес чыкмый ниләр тәрҗемәләр, шуңар күрә сүзлекләр кулланып, һәм инде мәгънәсенә туры китерә торган иттереп, без шулай итеп тәрҗемә ясап, мин үзле ничек дип әйтим инде, шул терминнарны үземә барладым. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Халык мәкале. Туган телебездә, татар телендә сөйләшкәндә бөтенесе дә яхшы шикелле. Ләкин менә үсеп килүче буын бераз гына рус телен кушып сөйләшә башлагачтан без аңлыйбыз инде, шаңсуга башлыйбыз. Туктале, балаларыбыз, ыныкларыбыз татар телендә сөйләшсен әле дип тырыша башлыйбыз. Менә дәваниләр аеруча күп тырышлык куялар дип уйлыйм мин шушы җәйләрендә бит. Авылга кайткач,
Каникулда да балалар иналар үзе күпчелек. Ну, русча сөйләшмибез, татарча сөйләшергә өйрәтәбез, татарча җавап бирәбез. Алар үзләре дә шулай татарчага кушылып китәләрме соң? Татарчага кушылып китәләр. Көндәлек тормышта шулай татар телен куллансаң җитә дип уйлыйбыз инде бит. Көндәлек куллансаң, татарча сөйләштең, татарча чакырсаң, бөтен ашауга да, нигә дә, эшкә дә өйрәнеп китәләр. Мин инде кайбер вакытта инде әгәр дә оныклар сүзләрне дөрес әйтмәсәләр татарча, мин аларны ничекләп булса да беренче мәртәбә кабатлатып әйттерәм. Дөрес әйтсеннәр өчен. Хәзер бала чагы да, анасы да, атасы да, телефонда. Менә шуңа күрә хәзер авыл җирлегендә дә русча сөйләшәләр. Мәүҗүдә апа шулай да менә интернетта, телефонда татар телендәге контентларда хәзер җитәрлек барлыкка килә башлады. Әйе, Айгөл. Әйе, ул менә баш селкеп утыра, чөнки ул балаларына хәзер татарча мультфильмнар күрсәтә, әкиятләр күрсәтә. Тырышабыз, дөрес алар инде андый әйберне авырдан кабул итәләр. Бик андыйны карыслары килми, әмма күрсәтергә тырышабыз, чөнки мөмкинчелекләр бар хәзер. Дөресен генә әйткәндә, монда әти-әниләрнең игътибар бирүе җитмидер дип әйтәсем килә татар телен өйрәткәндә. Әйдә, укыйгалы, кая монда күбәләк улым? Менә күбәләгеме? Кая бала? Әйе, әнә күбәләк белән уйныймы? Әйдә, әйтигә укып карыйгалы, әйдә. Әйтәле күбәләк. Әйтәгә күбәләк. Сөйләшик бергәләп. Сөйләшик Бергәләп. бергәләп. Мин торам Мин турам кырларда, кулда, болында. буында. Менә балалар белән бары тик саф татарча гына. Менә алай булып чыкмый шул. Гел русча сүзләр кыстырабыз үзебездә. Төзәтербез әлеме, Алла берсә. Әкренеп инде авыл булганда әле дәваниләргә кайтып торганда, әлбәттә, онты бетермибез. Шулай да менә авылдан килгәчтен балалар икенче төрле булып киләләр. Әле безгә Азамат шулай татарча җырлап күрсәтәм ди. Керия, Закария, Камая, Керия, Закария, Камая, Кери, Кама, Закария, Закария, Камая, Кери, Кама, Закария, Закария, Камая. Рәхмәт. Иң татлы тел туган тел. Анаң сөйләп торган тел. Халык мәкале. Син гаиләң инде чынлыкта инде син татарча шөгыльләнәсең икән, аңар шикләр юк. Бүгенге көндә инде җәмгыятьне мин гаепле дип әйтмәсем. Һәрбер нәрсә гаиләдән башланадыр инде. Бездән башлана. Бик дөрес. Әти-әни исән булу бәхет. Бәхет туганнарың булганда. Яраткан эшеңнән эшләп кайту туганнарың көтеп торганда. Бәхет телим бердә картаймыйча, борчылмыйча гомер итәргә. Максат куйган гомер үрләренә аерылмыйча менеп җитәргә. Хөрмәтле телевизор караучылар, безне менә шулай ачык йөзле, тәмле татар теле иттереп кабул иткән Абдрахмановлар гаиләсенә рәхмәт әйтәбез. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Шулай зурлап, безне зурлап килгәнегез өчен. Бүгенге менә шулар иде. Тапшыруыбыз Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм белән эшләнде. Исәнлектә күрешик.